Әнкәйләрнең бәйрәмнәрен үз бәйрәмеңнән дә кадерлерәк итеп күрәсең. Һәм аның кадере еллар узган саен олыгая барган саен ныгый бара. Шулай дип башланган электрон почтабызга килгән котлау хаты. 1962 елның 31 гыйнварында Иске Кулатка бистәсендә дөньяга иң күркәм хатын-кыз, иң җылы йөрәкле әнкәебез Ахмирова Фәймә Фатих кызы туган. Бүген ул 58 яшьлек туган көнен каршы ала. Шул форсаттан без, кызлары Гөлнара, Гөлия гаиләләребез белән, оныклары Денислам, Дарина һәм Диляра котлап аны иң кайнар һәм саф теләкләргә урап аласыбыз килә. Әнкәебез безнең шын авыл баласы кызы. Аның яныннан, йомшак кулларыннан да икмәк исе килеп тора. Әни исе, икмәк исе, туган җир исе. Булар барысы да безне бала чакка алып кайтып, кабат бәхетле итә. Уңган куллы әниебез озак еллар ипи пешерү комбинатында хезмәт итте. Аш суга уңган хуҗабикәне гаиләсендә дә, эшендә дә хөрмәт иттеләр. Күңеле матур кешенең дуслары да күп була диләр. Монысы хак сүзләр. Чөнки әнкәебезнең шул кадәр күп тугрылыклы дуслары ки, кайчак үзебез дә аңа ак көнләше белән карыйбыз. Җир шарында иң җылы йөрәкле әни, бары тик улыгына бирә алган татлы назлы әбекәй ул безнең. Сөеклебез, бүген туган көнең белән котлап, иң мөһиме саулык телисебез килә. Чөнки син исән булсаң, безгә туган өебезгә кайтып, яңадан үзебезне балалар итеп сизергә мөмкинлек булыр. Бу исә без бәхетле булырбыз дигән сүз. Икенче теләгебез күңел күтәренкелеге. Картаям дип уйлый күрмә. Сиңа картлык елларына кадәр ерак әле. Көзгегә кара. Син бит яшь, матур, гаиләң тулы, балаларың тәртипле, оныкларың шат, шаян, исән һәм шук. Тагын ни кирәк инде бу җирдә? Шатлыкларың күп булсын. Гаиләбезне кайгы-хәсрәтләр уратып узсын. Әни дигән бөек исемеңне яклый алдың тормыш юлында. Бүген балаларың рәхмәт укый, беләбез ни барын уеңда. Сиңа Раббым озын гомер бирсен, фәрештәләр үзе сакласын. Картлык көннәреңдә бәлаларга тарырга газизым язмасын. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын олы бүләкләр. Тыныч тормыш белән гел шат яшәү, озын гомер безнең теләкләр. Рәхмәт сиңа әни, озак яшә, бәхет, шатлык белән гомер ит. Чәчәкләргә кояш ничек кирәк, син дә безгә шулай кирәк бит. Хөрмәтле Фәймә Фатиховна, бар теләкләргә ихластан кушылабыз, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Исән сау йөрер дисең, уйымда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни,
матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын